Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Жилдән дә, яңгырдан да сакламый шәһәрдәшләр тукталыш павильоннарына зарлана. Ни өчен проспектларны капиталсезләндерүдән соң павильоннарның ян-якларын ясамаганнар? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Шәһәрдә мәктәпкә әзерләнергә ярдәм итә акциясе дәвам итә. Аның кысаларында кемнәргә булышалар? Ләйсән Ханова белде. Социаль шелтәрләрдә телне популярлаштыралар. Чаллыга танылган татар блогерлары килде. Тукталыш павильоннары жил яңгырдан сакламый. Чаллы ТВ редакцияның кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай зарлана. Исегезгә төшерәм, проспектларда капиталь ремонт ясалгач, тукталыш мәйданнарында бердәм конструкциялар урнаштырылды. Әмма мондый павильоннар барысына да ошамый. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Нариманов урамындагы мегастрой тукталышындагы павильонның ян-ягы ябылган. Бу бик җайлы ди якында яшәүчеләр. Ә менә Мәскәү проспекты буйлап урнашкан тукталышларның күбесендә түбә һәм арткы дивар гына. Яңгырдан саклый инде, җилдән саклый алмый. Аның өчен пила янда юк. Жил булганда салкын була инде, әлбәттә. Дөрес ян-яклары булмауны уңай бәяләүчеләр дә бар. Юк, каплаугыч белән миңа кажется бик уңайлы. Жайлы, чөнки булса барыбер ябыштырып бетерәләр, бер нәрсә күренми. Транспорт килгәне күренми барыбер. Ә булай ачык булгачтан күренә транспорт килгәне. В смысле, теге җилдән саклану өчен дип әйтсәгез инде. Остановкада озак тормыйбыз, чөнки транспортлар әйбәт җый. Автомобиль юллары предприятиесында конструкциялар проект буенча урнаштырылды дип аңлаттылар. Барысы да мәйданның зурлыгына бәйле. Әгәр урын тар икән, ян-якларын куймаганнар. Аеруча трамвай линиялары янында. Чөнки трамвай һәм тукталыш арасында урын аз кала. Шәһәрдәшләрнең күп санлы мөрәҗәгатьләреннән соң белгечләр проектны яңадан карый башлаган. Мөмкинлек булган очракта ян-якларына панель истиләр. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанда дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләр өчен стажировка узу мәйданнары булдырылачак. Бу аларның профессиональ яктан үсешен тәэмин итәр өчен кирәк. Указга президент Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Хәзер министрлар кабинеты 60 көн эчендә мәйданнарны һәм белем бирү хезмәтләренең бәясен билгеләргә тиеш. Стажировка җитәкче вазыйфаларын 1 елдан да азрак башкаручылар һәм яңа билгеләнгәннәр өчен каралган. Шул ук шартлар муниципаль хезмәткәрләр өчен дә кагыла. Сәүдә үзәгеннән кешеләрне эвакуацияләделәр. Урынга МЧС хезмәткәрләре килде. Политр сәүдә үзәгендә электр щиты яну турында коткаручыларның диспетчерлык үзәгенә 19 сәгать 33 минутта хәбәр килә. Бинадан 83 кешене эвакуациялиләр, аларның 7-се балалар. Ачыкланганча, сәүдә үзәгенең беренче катында аптекада электр чыбыгында кыска ялганыш килеп чыккан. Ярты сәгатьтән кибетләрдә эшчәнлек янәдән башланып китте. Хәзер әлеге факт буенча тикшерү эше алып барыла. Материаллар прокуратурага җибәреләчәк. Исегезгә төшерәм, сәүдә үзәкләрен җитди тикшерү 25 мартта Кемеровда булган фаҗигадан соң башланды. Анда Зимняя Вишня сәүдә үзәгендә чыккан янгында 60 кеше үлде, аларның 41-е балалар иде. Чаллыда барлыгы 180-нән артык халык күп йөри торган урыннарны тикшерделәр. 100дән артык куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу очраклары ачыкланды. 96 кисәтү ясалды. Шәһәрдә игътибар балалар операциясы башланды. Аның кысаларында инспекторлар юлларда балаларны гына түгел, олыларның да кагыйдә үтәүләрен тикшерәчәк. Патруль хезмәтләре автомобильдә креслолар булуын, җәяүле юлларында тәртипне күзәтәчәк. Алар нигездә мәктәп һәм балалар бакчалары янында торачак. Быел Чаллыда 16 яшькәчә балалар катнашында 64 юл һәлакәте теркәлде. 69 бала төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алды. Исегезгә төшерәм, зебрада җәяүлегә юл бирмәгән өчен штраф күләме 1000 сум, ә балаларны креслосыз йөрткән өчен 3000 сум түләргә кирәк. Беренче сыйныфка укырга керәчәк 7000-нән артык бала мәктәпкә җыенырга булыш республика хәйрия акциясында катнаша. Әлеге чара яңа уку елына әзерләнүдә аз керемле гаиләләргә, мөмкинлекләре чикле балаларга адреслы ярдәм күрсәтүне күздә тота. Акциядә 200ләп оешма предприятие катнаша, аларның 50гә якыны даими хәйриячеләр. Балаларга һәм аларның әти-әниләренә шәһәрдәшләр дә ярдәм күрсәтә. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. КамАЗ Мәдәният сарайында мәктәпкә җыенырга булыш акциясын ел сайын оештыралар. Чара 1 августта старт алды. Шәһәрдәшләр көн сайын, кем күпме булдыра ала шул кадәр канцелярия товарлары китерә. Помочь решила, потому что на душе становится приятно, когда помогаешь людям, особенно людям, которые в этом нуждаются.
до 25 августа в ДК КАМАЗ идет прием канцелярских товаров. То есть любой желающий может принести тетрадки, ручки, карандаши, все, что необходимо для школы. Бүген адреслы ярдәмне Комсомол районында яшәүче гаиләләр алды. Шәһәр бюджетыннан мәктәпкә җыйнырга булыш акциясе кысаларында 253 мең сум акча бүленде. Моннан тыш иганәчеләр һәм депутатлар ярдәм итте. Нәтиҗәдә 285 бала берәр мең сум күләмендә канцелярия товарлары алу өчен сертификатлы булды. Алар арасында Нестеровлар да бар. Гаиләдә 5 бала тәрбияләнә. Аларның икесе мәктәп укучылары. Мы купили школьную форму, у нас есть ранцы. Ну и вот сейчас на канцтовары нам дали, нам очень это поможет. Адреслы ярдәмне алу өчен гаиләләр район башкарма комитетларына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Гаризаларны ел сайын июль аена кадәр кабул итәләр. Необходимо обращаться в исполнительный комитет. Это все на заявительной основе. Категории у нас льготные, это многодетные семьи, дети с семьями с инвалидами, родители инвалиды. То есть это не всем многодетным семьям, а льготная категория, если это малообеспеченная семья. Мәктәпкә җыйнырга булыш акциясе август ахырына кадәр дәвам итәчәк. Исәнханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәр прокуратурасы Балкыш балалар бакчасында өстәмә түләүле хезмәтләр күрсәтүдә закон бозу очрагын теркәгән. Төркемнәрнең берсендә 2017 елның сентябрь аеннан өстәмә түләүле түгәрәкләр эшләгән. Һәр түгәрәк өчен әти-әниләр бер балага 385 сум акча түләгән. Әмма әти-әниләр белән һәр түләүле хезмәт өчен аерым килешү булмаган. Түләүле хезмәтләр комплексы күрсәтүгә бердәм килешү төзелгән булган. Әмма бу законга каршы килә, чөнки һәр ата-ана да баласы өчен өстәмә хезмәтне үзе сайларга хокуклы. Килешүдә шулай ук дәресләрнең расписаниесе дә күрсәтелмәгән. Тикшерү нәтиҗәләре буенча башкарма комитетка хаталарны төзәтү һәм гаеплеләрне дисциплинар җаваплылыкка тарту өчен кисәтү җибәрелгән. Быелгы урып җыю нәтиҗәләре буенча Татарстанда 490 комбайнчы акчалата бүләк алачак. Суммалар төрле, иң күп урыган 240 комбайнчыга 50 мең сум каралган. Тагын 40 мең, 30 мең сумлык премиялар була. Республика күләм бәйге 30 июльдән башланды һәм 1 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Чаллыга танылган татар блогерлары килде. Ринат Галиәхмәтов, ягъни татар малай һәм кызык-мызык юмор блогы җитәкчесе Илназ Габидуллин Татарстан буйлап сәяхәт итәләр. Татар блогерлары 9 шәһәрдә булырга өлгергән. Һәр шәһәрдә алар яшьләр белән очраша һәм татар блогингының серләре турында сөйли. Блогерлар белән хәбәрчебез дә очрашты. Танылган татар блогерлары Ринат Галиәхмәтов белән Илназ Габидуллин ниһаять Чаллыда, биредә аларны шәһәр тарихы музеенда каршы алдылар. Бик яхшы тур кысаларында егетләр Әлмәт, Чистай, Түбәнкама, Кукмара, Балтачта булганнар. Мин Инстаграмда татар малай блогын алып барам. Безнең инде бу татар блог сәяхәтенең төп максаты яшьләр белән аралашу, татар блогингы турында сөйләвәйме, үзебезнең бик яхшы дигән конкурс турында игълан итү. Бик яхшы дигән бәйгедә һәрбер теләгән кеше катнаша ала. Моның өчен тиешле хэштег белән Инстаграмга фотография куярга кирәк. Егетләр безнең арада конкуренция юк, без бер-беребезне тулыландырып торабыз диләр. Аның үзенең тематикасы бар һәм үзенең аудиториясе, оларак аудитория. Минем инде юмор булгач, ничектер теге яшьләргә кызык булган шундый яшьләр аудиториясе. Татар блогерлары шәһәрдәшләр белән Габдулла Тукай исемендәге Яр буе амфитеатрында социаль шелтәрләрне алып бару, аудиторияны туплау һәм җәлеп итү буенча лекция уздырды. Киләчәктә егетләр Татарстан буенча сәяхәтләрен дәвам итәргә тели. Мария Файрушна, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Ноутбук Lenovo IdeaPad диагональю 15 дюймов всего за 13 999 рублей. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой. Медовик. Более 20 видов натурального меда со всей России. Разнообразие вкусных паст из свежих семян и орехов. Варенье, фиточай, прополис, сувениры. Бесплатная доставка до адресата. Медовик. Мы гарантируем вам вкусный и свежий продукт. Рынок Южный и ТЦ Халяль-центр.